Исәнмесез. Бүген без уйнаячакбыз уен. Миннән күп кеше сорадылар. Бер нәрсә бәлки уйнап алырга дип. Бу тарихи уен буелачак, шуңа күрә бик каты аерылмаячак инде минем каналдан, ләкин Roblox'та бу кызык була дип уйлыйм. Нәрсә монда язылган? Укыйбыз. Казан ханлыгы. Ханатов Казан. Идел татарлары аларны авырлыга башлаган кайчаннар үлә башлаганнар. Казан беткәч һәм татар тырыша үзләренең ханлыгын яңа ясарга һәм биләргә якынрак Мәскәү Кремленә аларга җитәргә кадәр кире аларны җиңәр өчен. Борынгы заман татар иле 1430 елда һәм 1552 елга кадәр Азәк Татарстан җирендә яшәгән булган. Ул тагын әле Чувашия, Марел, Мокшы, Эрзяларга, Удмуртиягә кергән. Башкортстан һәм кайбер урыс җирләренә дә. Әйдәгез уйнап карыйбыз аны. Rise of Nations дип атала бу уен. Әле бу башлана башлагач, лайк куйганмагыз, каналга язылыгыз. Әйдәгез башлыйбыз. Мен белмим монда нәрсә эшләргә кирәк, чынлап та теге ничек уйнарга икәнен. Монда туториал гына бар. Миңа кирәк Казан. Танклар ясадык. Без менә бу шәһәрне бирәбез. США. Bye Russia! Мен таптым бер серверда бар монда Татарстан. Россия белән монда гына булып калган. Монда Чувашия бар, монда Эрзялар бар, монда Мокшылар бар. Монда Татарстан, Башкортстан зур монда һәм Урал Республикасы. Әйдәгез Татарстан өчен уйнап карыйбыз. Әйдәгез башлыйбыз. Белмим, турслардан -0.16. Бездә 8 шәһәр бар. Монда кемнәрнеңдер сугыш барган. Европаларда без монда рәхәтләнеп белмибез нәрсә эшләргә. Без монда нәрсә бар? Buildings. Mines сарысы. Чистайда ясасыннар шунда. Без солдатлар алайса. Кемдер безне алган булса, үзебез белән сугышсак. Барыбер. Улабыз үзебезнең җирләребезне кире. Татарстанның җирләре. Нәрсә эшләп була икән аның белән? Дипломатик, менә military creature capture zone. Монда capture. Алдык кире. Удмуртияны алыйкмы? Әйдәгез Россияны алабыз. Удмуртия белән без дуслашык кына. Татарстанга каршы тагынмы? Минем сугышым бара, барысы белән дә ничек. Non-aggression партиясы бу әйбер белән. Шайга, мен сугышасым килмәй алар белән. Ничектер чыктым уеннан. Ең кызыгы гына башланган иде. Башта без дипломатияны эшлибез инде. Дипломатияны Чувашлар белән. Казанда бер нәрсә төзек. Мәскәү, Албания, империя. Албан. Сербларга бик каты шәкилләнеп ул Россиянең флагын ахрысы булыштырган һәм бер Россияны ал. Әйбәт булган. Мен яндырдым. Нәрсә дә эшләдем аның белән. Алай кеше үләме икән? Тәрәзәйм кеше. 189 мен. 191 мен. Ничек шулай соң? Мен аларны яндырам. Зур ягына. Әйдәгез монда ясыйбыз. Мотор фабрикасын. Самолетлар тактерлар. Ягъ булмаса, көлне генә үземнең кулыма алам да яндырам. Битте шуннан. Бу зәрәк кринж булды. Кринж да янам әле. Зак битергән. Кайчан төзелә. Бу инде ясалган теге авырак булсын кешегә. Әйдә. Казыйбыз бер. Мен Албания империясына керәм шәптер. Бик аңлап бетермим монысын. Әйдәгез икенчесен карыйк. Да Сибир, монда шәптер греклар монда кадәр җиткәннәр безгә кадәр. Карыйбыз әйтәгез тамбрәрендә илне. Әйдәгез 2019 елга. Әзрәк арткарак барыйк, бәлки арттарак та инде безнең бардыр. Азатлык монда илдә. Кем белән? Юк. Кемдә 28 әйдәгез тагында якынрак. Вакыт 3 елдан санаса була безнең белән. Безне Франция алып китә барсын. Ярар, менә шундый кызык кына уен. Теге бик күп әйбер юк монда. Кичкенә генә стратегия уены гына. Миңа 50-50 бу. Бик әзәйбер эшләп була һәм аңлап булмый менә бу еллар белән анда ничектер уйнарга кирәк азаграк. Кайсыдыр шәһәрдә шундый менә ул әйбердер инде шундый.
азатлык, ниндидер националь идеялар һәрбер халыкның бар. Шул кичкенә генә шәһәрләрдә барысында аларны барысы беләләр, ахрысы шулай итеп ясаганнар. Менә шуңа күрә ничектер итеп була ахрысы аны. Менә син икенче ил өчен уйнагандамы, үзеңнең илеңне ясаганда зуррак, ян аның белән уйнап ничектер син азатлык бирә аласың берәр ниндидер җиргә, ләкин мин бирә алмадым. Россия булып уйнаганда Казанга авыррак булды. Ләкин кызык карталар да булды анда. Албания империясы